Әри, бисмилла, альхамдулилла. Салату вассаламу аля расулилла. Ахирәт дәресләрен дәвам итәбез һәм без сезнең белән әйттек, кыямәт көненең кайчан буласын төгәл Аллаһтан башка беркем дә белми дидек. Әлбәттә, ул билгеле, минутына, секундына кадәр Аллаһ Тәгаләнең гыйлемендә ул билгеле, ләкин Аллаһ Тәгалә аны беркемгә дә белдертмәде, хәтта фәрештәләрнең иң, иң хөрмәтлесе Җәбраил дә белмәде, шулай бит? Һәм мәхлукларның, кешеләрнең генә түгел, бөтен мәхлукларның да иң зурысы, иң бөеге, иң хөрмәтлесе, сөекле пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләм дә белмәде. Шуңа күрә кыямәтнең кайчан киләсен беркем дә белә алмый. Әгәр дә аны сөекле пәйгамбәребезгә дә Аллаһ әйтмәгән икән, иң сөекле бәндәсенә, әлбәттә, ул аны сихерчеләргә дә әйтми, күрәзәчеләргә дә әйтми, төрле Нострадамусларга, Ванга һәм башка Берсенә дә әйтми. Шулай бит? Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә үзе генә белә. Ләкин без сезнең белән әйттек, кыямәт якынайган саен аның галәмәтләре бар дидек. Аның галәмәтләре бар дидек. Ул галәмәтләрне бүлдек төрле төрле төрлечә дидек. Шулай бит? Бар зур галәмәтләр, бар кече галәмәтләр. Кече галәмәтләр үткәннәрен үттек, карап чыктык. Үтте һәм кабатлана торганнарны берничә дәрес сөйләштек, сөйләштек, хәтта менә узган дәрестә байлык күбәер дидек. Байлык күбәер дидек, хәтта садаканы алтын белән биргән бай, ул кемгә бирергә белмичә иза чигеп йөрер дидек. Шулай бит? Шундый, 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 шундый җирдә, авылдамы, каядыр, шәһәрдәме бар икән бер мескен, ул садака бирсәң ала икән, дип аңа шатлыклы хәбәр әйтерләр. Ул шушы алтыннарын төяп шунда ашыгыр, ләкин килеп җиткәндә, юк, менә кичә килгән булсаң, алган булыр ием, бүген инде миңа кирәк түгел, дип аны борып җибәрер. Хәтта каядыр калдырып киткән шушы садакасын, менә фәкыйрьгә бирегез, дип, ул алып торган кешеләр әманәт итеп, аңа кире кайтарып бирерләр, диде. Шулай бит, хәдисләр күп инде. Һәм ике вакыт белән бәйләделәр инде. Берсе Гомәр ибн Габделгазиз вакытында шундый хәл булды, диделәр. Һәм чыннан да бик зур бәрәкәт Аллаһ Тәгалә, чөнки Гомәр ибн Габделгазиз бик гадел иде, бик таква иде, Аллаһыдан бик курыкты һәм дөньяга табынмады, дөньяга кол булмады. Шуңа күрә дөнья аның каршына килеп үзе тезләнде. Әйтәләр, менә Гомәр ибн Хаттаб, ә Гомәр ибн Хаттабның ул внучкасы була инде, онык, оныгы Ләйләнең улы була инде ул. Аның нәселеннән Гомәр ибн Абделгазизга дөнья үзе килеп тезләнде диләр каршына. Чөнки Аллаһ бөтен нине ачты. Ә икенчесе кайчан була дидек? Икенчесе. Менә бу шушы шушы муллык, байлык без бит кабатлана торган дидек, үткән һәм кабатлана торган. Гайсә пәйгамбәр вакытында. Монда инде Гайсә галәйһиссәлам килгәндә инде Мәһди була. Мәһди ул инде Мөхәммәд ибн Габдулла дигән җитәкче булачак, бөтен мөселманнарны үзенә туплый торган. Һәм менә шушы вакытта Аллаһ Тәгалә шулай ук бик зур муллык, байлык, бәрәкәт бирәчәк дип әйтәләр галимнәр шушы Гайсә галәйһиссәлам вакытында килер алдыннан. Һәм менә шундый Әлбәттә, байлык кына түгел инде, туганлык җепләре өзелер дидек. Шулай бит инде. Ялган шәһадәт бирүләр күбәер дидек. Кешеләр үзләре белгән кешеләргә генә сәлам бирерләр дидек. Теге кешеләр гади кеше булган өчен генә, мөселман булган өчен генә күрешеп йөрмәячәкләр. Ягъни бик танышы булса гына сәлам бирәчәк. Или кирәк булса гына инде үзенә, шулай бит. Аннары соң үлчәүләр үзгәрә дидек инде, ягъни кешегә бәя кую, кешене Бәяләү үзгәрәчәк, ягъни ялганчы кешеләрне ышаначаклар да аны дөрес сөйләүче дип әйтәчәкләр, дөрес сөйләгән кешеләрне ялганчы дип әйтәчәкләр. Һәм бүген иншалла без сезнең белән керәбез, бәлки үтеп тә бетерербез иншалла. Әлегә кече галәмәтләр әлегә булмаган, ләкин булачак. Кече галәмәтләр әлегә булмаган, әмма булачак. Чөнки аңа кадәр булдылар бит инде, шулай бит? Болар әле булмаган, ләкин булачак. Э, шуларның беренчесе Гарәп ярым утравы, Гарәп ярым утравы, ягъни менә ул бит инде карасак, менә бу Саудовская Аравия, Сауд Гарәбстаны, Аның кырындагы менә бу гарәп, Арабский Эмиратлар, анда бит инде тагын Йеменнар, менә шушы Гарәп ярымутравы дип әйтәбез инде, Арабский полуостров, Аравийский полуостров. Ул янә, янә, ягъни тагын бер мәртәбә була инде, янә бакчалар һәм елгалар белән тулыр ди. Ягъни анда һама янә бакчалар һәм елгалар булачак ди. Бу хадис имам Муслим риваятендә килә. Бу хадисне безгә Абу Хурайра радияллаһу анху тапшыра. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән, Кыямәт сәгате җитмәс ди, хәтта җир өстендә шул кадәр байлык таралганчы ди, Шул кадәр байлык таралганчы, ди, хәтта зәкятен бирергә теләүче, ди, бу зәкятен кемгә бирергә белми тилмереп йөрер, ди. Бу хәдиснең башы, безгә аның темага кагыла инде ахыры. Ягъни зәкят түләүче үзенең зәкятен кемгә бирергә белмичә эзләп йөрер, ди. Һәм Гарәпләр яшәгән җир янә бакчаларга һәм елгаларга күмелер, ди. Гарәпләр яшәгән җир янә бакчаларга һәм елгаларга күмелер, ди. Бу имам Муслим риваятендә килә. Менә монда инде кемнәрнең хаҗга барганнары бар, анда бит инде кара балчык, туфрак юк. Яки ком, яки хәтта комнан да нирәк, күңелсезрәк таш белән ком инде. Шулай бит, таш та ком, таш та ком. Менә э, бездә бит инде барыбер туфрак, яшеллек, шулай бит. Әмма анда ул нәрсәләр юк. Хәтта каядыр агачлар утыртсалар да, күп вакытта ул агачларга шәһәрдә бигрәк тә су сибеп торалар, шулай бит. Шуңа күрә алар яшиләр коры җирдә, коры җирдә. Ләкин пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, дөнья бетмәс ди, пока нәрсә? Хәтта гарәпләр яшәгән җирләр яңадан, яңадан дигән сүз нәрсә дигән сүз, нәрсәне аңлата? Димәк, элек булган бу. Димәк, элек анда яшеллек булган. Яңадан бакчаларга һәм елгаларга күмелгәнче ди. Менә монда инде галимнәребез әйтә, монда төрле төрлечә моны аңлатырга була диләр. Кайберләре әйтә инде, бик күп коелар казырлар ди. Бик күп коелар казырлар ди, шул коеларның суларын алып, инде игеннәр үстерерләр ди, ягъни яшеллек булыр ди, яшеллек булыр ди. Монысы инде бүген дә бар. Чөнки хәзер, э, урысча әйткәндә, современный технология барыбер суларны тишергә мөмкинлек бирә, су алырга мөмкинлек бирә һәм инде э, шушы заманча су сибү җиһазларын куеп, алар инде игеннәрне үстерәләр. Үстерәләр. Инде кемнең автобус белән менә йөргәне бар, мәсәлән, бер шәһәр белән икенче шәһәр арасында ул нәрсәләрне күрәбез. Ну, быел бигрәк тә, чөнки быел яңгырлар күп булды. Менә мин анда э, январь аенда булдым. Январь аенда булдым, хәтта Мәдинәдән чыккач, шулай бездәге кебек ничектер яшеллек ие, андый нәрсә күргән юк. Һәм елгалар тора шул килеш. Әле елгалар бетмәгән иде. Әйе. Шуңа күрә, э, яки инде климат үзгәрер диләр. Ягъни һава торышы, климат үзгәрәчәк һәм табигатьтә үзгәрешләр булып, алар инде шушы җирдәге эсселек, менә шушы эссе климат, ул китәчәк һәм яңгырлар киләчәк. Аннан соң инде шушы чүлләрдә яңадан үсемлекләр үсәчәк дип әйтәләр инде, үсәчәк дип әйтәчәк. Шуңа күрә икенчесе аның инде якынрак. Чөнки менә барыбер хәзер э, өйрәнәләр шушы чүлләрне, барыбер чү, нине казыйлар җирне һәм ком арасында менә бу элеккеге ниләр килеп чыга, калдыклары. Теге археологлар казыйлар, элек барыбер агачлар, үсемлекләр анда булган дип әйтәләр, шуңа күрә кире кайта инде. Ну, аны төрлечә аңлатучылар бар. Бүген теге современный Эзләүчеләр, ниләр, менә бу океан, диңгезләрнең хәрәкәтләрен өйрәнүчеләр, хәтта анда каядыр мин бер фильмны караган идем, хәтта менә бу салкын якларда, менә бу глобальный потепление бара бит инде, анда бозлар эресә, су күтәрелә һәм шуны хәтта аңлатучылар бар, агым белән иң беренче менә шушы диңгезләр аша төшеп киләчәк дип инде шушы чүлләргә киләчәк дигән сүз бар инде. Ну, пәйгамбәребез әйткән икән, Моңа кадәр әйткәннәре булды, монсы да, димәк, булачак инде. Булачак, димәк, кайчандыр анда яшеллек, кайчандыр анда сулар, елгалар акса, алар яңадан кайтачак. Киләсе галәмәт, айның зураюы. Айның зураюы. Кыямәт алдыннан шулай ук пәйгамбәребез әйтеп калдырган бер галәмәт, яңа ай туганда шул кадәр зур булып туыр ди, хәтта бу бит инде берничә көн элек туган дип әйтерләр ди. Ягъни бу инде моңа кадәр берничә көн элек туган кебек күренер, ди. Зур булып туар, ди. Һәм Абдулла ибн Мәсгуд тапшыра, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Кыямәт якынайганда, ди, яңа туган ай зур булып күренер, ди. Зур булып тоелыр, ди. Зур булып тоелыр, ди. Бу Абдулла ибн Масгуд тапшырган хәдистә. Әнәс пәйгамбәребезнең өендә яшәгән, аның хезмәтчесе булган Әнәс ибн Мәлик әйтә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте ди, кыямәт сәгате якынайганда ди, ай туган вакытында ди, Шул кадәр зур булыр, ди, хәтта кешеләр, ул бит инде ике көн элек туган дип әйтерләр, ди. 2 көн элек туган дип әйтерләр, ди. Ягъни туганда ук зур булып туачак. Ә мәчетләр, ди, алар ничек була инде? Мәчетләр юлга әйләнерме? Проходной двор кебек булачак, ди. Мәчетләр алар юлга әйләнер, ди. Мәчетләр юлга әйләнер, ди. Ягъни, монда инде сүз бара, күп кеше мәчеткә килә, намаз укымаячак. Мәсәлән, килде, керде, чыкты да китте. Намаз укымый. Мәсәлән, әйе, бүген бит инде бар, мәсәлән, күп кенә кешеләр просто экскурсиягә киләләр. Яки мәчет намаз укымаячак. Ул бит инде, мәсәлән, ни, мәчет намаз укымаячаклар дигән сүз, ул бит инде тахиятул мәсҗид, ул бит ни, намаз приветствие мечети дип килә. Аны инде галимнәр ничек аңлаталар? Менә син өйгә кергәч, өй хуҗаларына сәлам бирәсең. Һәм синең сәламсез керүең, ул бит инде нәрсә? Әдәпсезлек була, шулай бит инде, хуҗаларга. Ә Аллаһ йортына килгәч, син аның ул йортның хуҗасына ничек итеп сәлам бирәсең? Ике рәкәгать намаз укып бирәсең, әгәр дә тыелган вакыт булмаса инде. Тыелган вакыт булмаса, чөнки булырга мөмкин кояш чыккан вакыт, булырга мөмкин зәвәл вакыты, булырга мөмкин мәкрух вакытлар бит инде, беләбез. Гомумән, безнең мәзхәбтә инде икенде белән ахшам арасы. Шуңа күрә мәчет намазлары укылмас дип килә. Һәм өченчесе, хәдистә дәвам итә, кискен үлемнәр күбәер ди. Кинәт үлемнәр күбәер ди. Кинәт үлемнәр күбәер ди. Кинәт үлемнәр күбәер ди. Монсы да инде кыямәт галәмәте. Чөнки барыбер аны гыйлем әһелләре язалар. Менә без ди элгәре заманнарда күрәбез ди, китапларда шулай килә ди. Ничек дип килә? Ягъни кеше үлеменә якынайган саен уже үзе шуны сизеп, үзе шуны тоеп, язасы васыятьләрен язып, саубуллашасы, хушлашасы дөресрәк була инде, әйме? Хушлашасы кешеләр белән хушлашып, нәсихәтләрен биреп, бөтен туганнары, балалары аның белән хушлашып, шулай озаталар иде ди. Ә хәзер бит инде, мәсәлән, әйтәләр бит, эй, эштән кайткан да утырган да үлгән. Ә телевизор караганда утырган да йоклап киткән һәм уянмаган. Ә менә әле кичә генә сөйләшеп торган идек, бүген инде нәрсә булган? Йөрәге тоткан, тегесе, бусы булган. Ягъни кинәт үлем. Кинәт үлемнәр. Менә беләбез, мәсәлән, спортта күпме футбол вакытында да җыгылып үләләр бит инде. Шулай бит, кемдер каяндыр сәхнәдә сөйләгәндә җыгыла да үлә. Ягъни нәрсә? Кинәт үлемнәр күбәер ди. Шуңа күрә аны инде укыганым бар. Кайбер кайсыдыр китапта бар ул. Элек теге кешеләр шулай туганнарын җыеп, балаларын җыеп, кем белән бәхилләшәсе бар, кемгә ниндидер сүз әйтәсе бар дип, бөтенесе белән хушлашып, шулай китеп баралар иде. Ә хәзер инде чыннан да без менә аны көн саен ишетәбез. Шулай бит? Әле менә дәрестә утырган иде, кайткан да дәрестән үлгән. Эштә шундый әйбәт кенә йөргән иде, кайткан да үлгән. Яки эшкә барганда үлгән, яки эштә үлгән диләр. Бу бит инде алданрак билгеле булса, эшкә бармаган булыр иде. Шулай бит инде? Аның галәмәтләре булса. Шуңа күрә кыямәт алдыннан кинәт үлем белән кешеләр китә башларлар ди. Кинәт үлем белән. Теге ятып, озак итеп авырып түгел, ә кинәт. Ну, менә бүгенге заманда бигрәк тә ул безнең күрәсең тормыш рәвеше дә шундыйдыр инде хәзер. Хәзер бит кеше, бик күп кеше шул йөрәк, ни белән, үлә бит инде, бик тиз китеп бара инде, шулай бит? Менә шуңа күрә кинәт үлемнәр күбәер ди. Бу бер хәдистә булды инде, өчесе дә. Шулай бит? Айның ай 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 зураеп туыр ди, бер-ике көн элек туган бит инде бу дип әйтерләр ди. Мәчетләр юл юлга әйләнер ди, проходной двор кердә чыга, керә чыга, намаз уку юк, гыйбадәт кылу юк. Һәм өченчесе кинәт үлемнәр артыр ди. Алга таба хайваннар һәм җансыз әйберләр кешеләр белән сөйләшә башларлар. Хайваннар һәм җансыз әйберләр кешеләр белән сөйләшә башларлар. Э, монда инде берничә хәдис китерергә була. Менә бер кызыклы шундый хәдис бар. Бу хәдисне безгә Имам Ахмад риваятендә килә. Әбу Саид әл-Худри радияллаһу анһу, бу инде бер сахаби, тапшыра. Аллаһ аннан разый булсын. Бер вакыт ди, бер вакыт бүре көтүченең сарыгын урлый ди. Бүре көтүченең сарыгын урлый ди. Ә көтүче аны куып җитеп, сарыгын кире тартып ала ди. Көтүче аны куып җитеп, бәлки инде аты бик ни булгандыр. Аннан соң бит инде ул бүре сарык сүрәгәндә тиз чапмый, шулай бит? Әйе, көтүче аны ди, куып җитеп, кире сарыгын тартып алдыр ди. Тартып алды ди. Шул вакыт бүре ди артына утырып, койрыгына дип килә инде ул, койрыгына утырып, инде эт кебек инде, шулай бит? Көтүчегә әйтер ди. Нигә син Аллаһтан курыкмыйсың? Бу бит Аллаһ миңа насыйп иткән ризык дип әйтер ди. Ягъни телгә килеп, бу хадис инде риваять. Шул вакыт бүре ди, телгә килеп, нигә син Аллаһтан курыкмыйсың? Аллаһ миңа насыйп иткән ризыгымны тартып аласың дип әйтер ди. Аллаһ миңа насыйп иткән ризыгымны тартып аласың ди. Шуннан соң инде сүзсез калган көтүче ул әйтер ди, гаҗәеп ди, Бүре ди, койрыгы өстенә утырып, минем белән кеше сөйләшкән кебек сөйләшә дип әйтер ди. Ягъни кеше теле, кеше теле белән сөйләшә дип әйтер ди. Бу бит әле, димәк, кеше теле белән сөйләшкәч, ниндидер телдә сөйләшә булып чыга инде ул кеше аңлагач, шулай бит? Монда инде гарәп телендә. Шуннан соң бүре аңа җавап буларак әйтер ди, әгәр теләсәң ди, мин сиңа моннан да гаҗәеп нәрсә сөйлим ди. Әгәр теләсәң, мин сиңа моннан да гаҗәебрәк нәрсә сөйлим, ди. Ул, ди, Ясриб. Ясриб нинди шәһәр әле? Мәдинә. Мәдинә. Шулай бит? Ул, ди, Ясриб шәһәрендәге Мөхәммәд, ди. Бу көтүче, димәк, белмәгән инде аны. Шулай бит? Ул, ди, Ясриб шәһәрендәге Мөхәммәд, ди. Ул кешеләргә элгәре заманнарда ниләр булганын сөйли, ди. Ул кешеләргә борынгы заманнарда ниләр булганын сөйли, ди. Ха? Моннан да минем сөйләшүемнән дә гаҗәеп булган нәрсә, ди. Ул Мөхәммәд, ди. Мәдинә шәһәрендә, ди, Ягъни пәйгамбәребез Мөхәммәдне әйтә, миннән дә гаҗәеп нәрсә ул, ди, минем сөйләшүемә карый да, ди. Ул, ди, борынгы халыклар белән булган нәрсәләрне сөйли, ди. Ягъни пәйгамбәребез сөйләдеме Адәмне, Хаваны, Нухны, Хутны, Ибраһимны, Мусаны, Коръәндәге кыйссалар сөйләдеме? Сөйләде. Менә мин мин сиңа сөйләгән нәрсәдән дә, минем сөйләшүемнән дә гаҗәеп нәрсәләр сөйләде, ди. Әйе. Шуннан соң көтүче аны күрергә теләп, нишли? Көтүен Ясрибкә таба куа башлый. Ул бит көтүен ташлап китә алмый. Ул сарыкларын куып Мәдинәгә таба юнәлә. Мәдинәгә таба юнәлә. Мәдинә читендә сарыкларын калдырырга бер урын табып, ул пәйгамбәребез Мөхәммәдкә килә, аны эзләп таба һәм үзенең күргәннәрен сөйли башлый. Ягъни, ничек итеп бер бүре килеп аның сарыгын алып киткән һәм ул аны куып җитеп кире тартып алырга маташкан инде һәм шул вакыт бүре арт сынына утырып, аның белән кешечә сөйләшә башлап, нәрсә? Аллаһтан курыкмыйсыңмыни? Аллаһ миңа насыйп иткән ризыгымны тартып аласың бит, дип әйтте, ди. Шуннан соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кешеләрне намазга чакырырга куша. Күрәсең, инде намаз вакыты кергән булгандыр. Һәм кешеләрне җәмәгать намазына чакырырга куша. Кешеләр җыелганнан соң, ул бу көтүчене чакырып, сөйләле боларга, ди, нәрсә булганын, ди. Сөйләле боларга, ди, нәрсә булганын, ди. Шуннан соң бу бөтенесен бәйнә-бәйнә сөйләп бирә. Теге бүренең сөйләшүен һәм ул бүре пәйгамбәребез Мөхәммәд турында әйтеп, менә мин аның янына килгән, килдем дип ул сөйләп бирә. Көтүче сүзен сөйләп бетергәннән соң пәйгамбәребез әйтә, бу көтүче дөресен әйтте, ди. Менә безгә инде шушыннан башлана хәдис. Шулай бит? Чөнки ул бит инде кем генә нәрсә генә сөйләмәс. Шулай бит? Төрле әкиятләр дә, ниләр дә, теге кемнеңдер фантазиясе ни. Ләкин бу көтүченең чыннан да дөресен сөйләгәнен кем әйтте безгә? Пәйгамбәребез Мөхәммәд. Чөнки исламда без теге әкиятләргә ышанмыйбыз. Әмма ләкин бу әкият түгел, чөнки моны кем ди, кем әйтте дөрес дип? Пәйгамбәребез Мөхәммәд. Ул аны сөйләтте кешеләргә һәм әйтте, бу ди, дөресен сөйләде ди. Җанымның хуҗасы Аллаһ белән ант итеп әйтәм, ди. Җанымның хуҗасы, ягъни Аллаһ белән ант итеп әйтәм, ди. Ягъни кешеләр ышансын өчен, сүзенең дөреслеген тагын да күрсәтер өчен. Кыямәт җитәр алдыннан, ди, хайваннар кешеләр белән сөйләшә башларлар, ди. Хайваннар кешеләр белән сөйләшә башларлар, ди. Кеше камчысының сабы белән сөйләшер, ди. Камчы бар бит инде. Э, шул камчының сабы белән сөйләшер ди. Таягы бар бит. Менә шуның белән сөйләшер ди. Аяк киеменең каешы белән сөйләшер ди. Аяк киеменең каешы белән сөйләшер ди. Сандалиның каешы белән сөйләшер ди. Һәм аның боты ди, Кешенең боты ди, ул үлгәннән соң аның гаиләсе нәрсәләр кылачагын сөйләр ди. Ягъни кешенең аягы сөйләп бирер ди, ул үлгәннән соң аның гаиләсе нәрсәләр кылачагын сөйләп бирер ди, нәрсәләр эшләячәген ди. Бу сахих Хәдис, ягъни һичшиксез дөрес хәдискә санала, имам Әхмәд риваятендә килә. Менә монда инде сүз башланды бит инде бүренең сөйләшүеннән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, дөнья бетер алдыннан хайваннар сөйләшә башларлар кешеләр белән, диде. Шулай ук камчы. Нәрсә ул камчы? Ул җансыз әйбер. Ул неодушевленный предмет. Шулаймы? Асылда ул сөйләшергә тиешме? Аның җаны юк, ул сөйләшергә тиеш түгел. Ләкин камчы белән сөйләшә ди. Хәтта камчыны алсаң да, мәсәлән, ул рация дип әйтергә була. Шулай бит инде, мәсәлән, э, кеше бит инде. Шул ук телефон антеннасы бар. Элеккеге телефоннар бигрәк тә антенналы бит инде. Шулай бит. Мәсәлән, камчысының сабы белән сөйләшер ди. Камчының сабы белән сөйләшер, ди. Яки аяк киеменең, сандалиның каешы белән сөйләшер, ди. Мәсәлән, каешны менә монда тагып куялар да, нигә телефонга привязка ясап, шуның белән сөйләшеп йөриләр. Шулаймы? Умные часы дигән булып. Ягъни каеш белән сөйләшә бит инде. Мәсәлән, уйлап карагыз, 7-8 гасырда Моны кемдер чыгып сөйләсә, бу бит инде башка сыя торган әйбер түгел. Ярый безгә ул ни? Әйе, безгә ул ничектер әйе, без аны күргән бар инде. Без шул заманда яшибез. Әмма сез уйлап карагыз, моннан 1400 ел элек әйтелгән сүзләр болар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, нәрсә? Кеше үзенең аяк киеменең каешы белән сөйләшер ди. Аяк киеменең каешы. Камчының сабы белән сөйләшер ди. Менә шуңа күрә җансыз әйберләр сөйли башлый. Телевизор моңа керәме? Керә. Телефон моңа керәме? Керә. Ул бит җансыз. Әмма ул сөйли. Кеше шуның белән сөйләшәме? Мәсәлән, бер 200 ел элек үлгән кешене терелтеп кайтарсаң, һәм син шуның белән сөйләшеп утырсаң, җылмая-җылмая, бу акылдан язган дип әйтәчәк инде. Шулай бит? Әйе. Шуңа күрә җансыз әйберләр кеше белән сөйләшә башларлар ди. Һәм инде хәтта кешенең Бер әгъзасы, аягы аңа сөйләр, ди. Монда инде, шуңа күрә беренчесе инде менә бу без әйткән, без күргән әйберләр. Аннары соң кеше тәне сөйләшүгә килгәндә инде, бу булырга мөмкин Аллаһ Тәгаләнең бер могҗизасы, булырга мөмкин кешенең тәнендәге бер әгъза сөйләү, яки инде кыямәт көнендә дә моның турында Коръәни Кәримдә бар. Кешенең теле мөхерләнәчәк, ягъни тел сөйләмәячәк, бәлки кешенең кайсы әгъзасы нәрсә эшләде, шуны сөйләячәк. Моңа дәлил Ясин сүрәсе, 36 нчы аят. Аллаһ Тәгалә Ясин сүрәсендә әйтә, Әл-яумә, ул көнне ди, ягъни бүген ди, монда сүз бара кыямәт турында, нәхтиму аля афвахихим ди. Аларның авызларын пичәтләрбез ди, мөхәрләр, мөхерләрбез ди. Кыямәт көнендә кеше Аллаһ каршына баскач, Аның теле бик сөйләр иде. Бу дөньяда сөйли бит инде. Шулай бит, дөресен дә сөйли, ялган да сөйли. Әмма ләкин э, кыямәт көнендә тел сөйләмәячәк. Аллаһ Тәгалә әйтә, аның телен мөхерләрбез ди. Ва тукаллимуна айдихим ди. Һәм безнең белән ди Аллаһ Тәгалә әйтә, ул бөеклеген күрсәтә инде. Минем белән ди, аларның куллары сөйләшәчәк ди. Аллаһ кешенең теле белән сөйләшмәячәк, кулы белән сөйләшәчәк. Ә кул нәрсә сөйли? Нәрсә эшләгән, шуны сөйли. Кая урлаган, кемгә суккан, кем малына сузылган, э, ул шуны сөйләячәк. Ва тукаллимуна айдихим ва ташһаду арҗулухум бима кану яксибун һәм аларның аяклары ди нәрсәләр эшләп йөргәнен ди шәһадәт биреп торачак ди. Ягъни килеп чыга инде, беренчедән, бу аяттан аңлашыла, тел түгел, әгъзалар үзләре сөйләячәк. Икенчедән, кешегә файдасынамы, әллә кешегә зыянгамы? Кешегә, ягъни кешенең кешегә каршы хәтта аның тәне булачак. Менә кайбер кеше уйлый бит инде кыямәт көнендә, ярар, син кемдер баласына әйтә, син балам укы инде ди, син мине дә алып керерсең әле ди. Яки әтисенә әйтә, әти син укы инде ди, әни әй укы инде ди, син мине дә алып керерсең ди. Уйлап карагыз, кыямәт көнендә кеше кеше өчен түгел, хәтта кешенең үз тәне дә үзен сатачак. Тел әйтмәс иде, ләкин аяк сөйләячәк, нинди гөнаһлы җирләрдә йөргән. Куллары сөйләячәк. Күзе үзе сөйләячәк. Колагы үзе сөйләячәк. Һәрберсе үзе сөйләп торачак, кая нинди гөнаһ, хата кылганын. Менә бу Ясин сүрәсе 36 нчы аят. Шулай ук Фуссилат сүрәсе 41 нче аят. Ва калу лиҗулудихим лима шаһидтум алейна. Шул вакыт кешеләр әйтерләр ди, үзләренең э, тиреләренә ди, тире, кожа. Бар бит кожа безнең. Шуңа әйтер ди, нигә сез безгә каршы шәһадәт кыласыз дип ди. Ягъни кешенең кожасы сөйләячәк аңа каршы. Һәм шуңа күрә кешеләр әйтәчәкләр, нигә сез миңа каршы, безнең үзебезгә каршы сөйләячәксең? Һәм шулар алар әйтәчәкләр, Калу антаканаллаху аллази антака кулле шәй. Безне ди Һәр нәрсәне сөйләшергә мәҗбүр итүче Аллаһ сөйләштерә, ди. Ягъни Аллаһ кушты, без нәрсә сөйлибез, ди. Шуңа күрә кешенең гөнаһларын сөйлиячәкләр шушы ниләр. Кешенең әгъзалары үзләре, хәтта тиресе сөйлиячәк. Бу Фуссиләт сүрәсе 21 нче аят, 21 нче аят. Һәм инде әйткәнебезчә, монда инде шулай ук сүз бара, җансыз әйберләрнең сөйләшүе, Бәлки кешеләр ниндидер җиһазлар уйлап табырлар, хайваннарның телләрен аңларга безгә ярдәм итә торган. Ул бит инде могҗиза буларак булды инде. Шулай бит? Кем хайваннарны аңлады? Ишетте, тыңлады. Сөләйман галәйһиссәлам. Сөләйман галәйһиссәлам кырмысканы ишетте, беләбез, шулай бит инде. Үзенең гаиләсен яшерә торган. Шулай ук беләбез, Худ-Худ килеп, Аңа инде Билкыйс патшабикәсе турында сөйләде. Шуңа күрә ул булды, әмма ул могҗиза буларак булды. Ул могҗиза буларак булды. Ә монда инде бәлки, бәлки кешеләр э, менә шушылай хайваннарның э, телләрен аңлый башларлар, ниндидер гыйлемгә ирешеп инде. Аллаһу әгъләм. Әмма без инде моны күрәбез, шулаймы? Өлешчә. Алга таба. Ефрат елгасы алтын тауны ачыр ди. Ефрат елгасы алтын тауны ачыр. Кемгә кирәк яза аласыз инде. Бухари Муслим җыентыгында килә. Әбу Хурайра радияллаһу анһу тапшыра, Ә, нигә иң күп хәдисне риваять итте әле ул? Һа? Бар шундый сәхабәләр Әбу Хурайрага карый күбрәк булдылар пәйгамбәребез белән. Ләкин Әбу Хурайра кадәр тапшыра алмадылар. Әбу Хурайрага пәйгамбәребез дога кылды. Нәрсә генә пәйгамбәребездән ишетсә, күрсә, онытмас өчен. Һәм ул бер нәрсәне онытмады, Аллаһның илчесенең догасының бәрәкәте белән иң күп хәдис Әбу Хурайрадан килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте. «Э, шундый заманнар якыная ди. Ефрат елгасы алтыннарын чыгарыр ди. Ефрат елгасы алтыннарын чыгарыр ди. Монда икенче риваятьтә килә, алтын тауын чыгарыр ди. Алтынны алтын тауын чыгарыр ди. Әгәр берегез шул заманга туры килсә, әгәр берегез шул заманда яшәсә, ул таудан бер нәрсә дә алмасын ди. Ала күрмәсен, ди. Ягъни, ул алтын таудан бер нәрсәгә дә ала күрмәсен, ди. Бу Бухари, Муслим җыентыгында килә. Ә бу беренче хәдис. Тагын бер хәдис Муслимдә килә. Э, Сахих Муслимның, имам Муслимның риваятендә килә. Э, кыямәт җитер алдыннан, ди, Ефрат елгасы алтын тавын ачыр, ди. Шул алтынны алу өчен Кешеләр сугышырга тотыныр, ди. Шул алтынны алыр өчен кешеләр сугышырга тотыныр, ди. Һәр йөзнең 99-ы үлеп калыр, ди. Һәр йөзнең 99-ы үлеп калыр, ди. Әмма һәр кайсысы ул котылачагы мин булырмын дип әйтер ди. Ягъни 90 йөздән бит инде берәү генә барып җитәчәк алтынга. Э, ләкин һәрберсе нәрсә дип уйлаячак? Менә мин ул дип. Бу нәрсә дигән сүз? Һә? Уйлап карагыз, менә димәк, Бу тауның ачылганын, кешеләр ачылачагын пәйгамбәребез әйткәнне кешеләр белгәнме? Ә? Белгән. Пәйгамбәребез ул тауга бара күрмәгез, ул алтынны ала күрмәгез дигәнне болар белгәнме? Белгән, алай гына да түгел. Пәйгамбәребез нәрсә дигән? Йөзнең 99-ы үлеп калачак, берсе генә барып җитәчәк. Моны беләме бөтенесе? Белә. Ләкин Алтын күргәч, фәрештә азган ди, фәрештә азмый. Әмма ләкин адәм баласы байлык күргәч, акыл китә. Шулаймы? Акыл китә. Акыл юк. Менә уйлап карагыз. Менә 100 кеше килә. Монда тау. Һәм алар йөзе дә белә, беребез генә барып җитәчәк бит дип. Калган 99-ы бер-берсен казап, атып, таптап үтерәчәк, берәү генә калачак. Ләкин берсе дә туктамый. Бөтенесе өметләнәчәк, шул берсе мин булачакмын дип. Кеше акылдан язган. Кеше акылдан язачак, байлык дип. Кешенең акылы китәчәк. Һәм кызганыч, ул адәм шундый. Ул байлык күргәч, нәрсә эшли? Акылын югалта. Һәм бүген дә без күрәбез. Бүген дә без күрәбез, әлегә теге 99-ы егылып калмаса да, ләкин бик күп бер-береңне кан кою, бер-береңне рәнҗетү, кимсетү, бер-береңнең хакына керү. Шулай бит, туган туганны юкка чыгару, үтерү, хәләк итү, бер-береңнең башына басу нәрсә өчен? Байлык, акча, мал өчен. Ә сез уйлап карагыз, менә бу алтын тау чыккач нәрсә булачак? Әйе. 99 кеше ятып кала, берсе генә барып җитә, ләкин бөтенесе юк, мин булачакмын ул дип барыбер бара. Туктамаячак. Менә бу чыннан да бик куркыныч вакытлар булачак. Кешеләр дөньяга табыну, кешеләрнең иман, дин, Аллаһыдан курку, Андый нәрсә калмый инде. Калмый. Менә шундый хәл, хәлләр була, Алла сакласын. Шулай ук э, Убай ибн Кааб радияллаһу анһу тапшыра. Шул ук монысын инде язмасагыз да була. Икенче бер риваять, ул имам Муслимда килә, ләкин Әбу Хурайрадан түгел, бу башка сахабадан килә. Кыямәт якыная ди һәм Ефрат елгасы ди, э, астыннан алтын тауын чыгарыр ди. Һәм кешеләр Шул тауны ишетеп, ди, бөтенесе шунда ябырылырлар, ди. Ябырылырлар, ди. Ә, тау кырында басып торучылар әйтер, ди, әгәр дә без кешеләрне тынычлыкта калдырсак, алар бит бөтен нәрсәне ташып бетерәчәкләр, дип, ди. Әйе. Һәм шунда, ди, бу алтынны бирмәс өчен сугыша башларлар, ди. Һәр йөзнең 99-ы үлеп калыр, ди. Һәр йөзнең 99-ы үлеп калыр, ди. Бу имам Муслим риваятенә. Ефрат елгасы инде ул бит инде китә Төркия, шулай бит инде. Иракка да керә бит инде ул. Менә Әйе. Ул черный золото аңа керми микән? Ә? Нефть өчен сугышуда. Имам Имам Ан-Навави әйтә, монда ди э, ашыр дигән сүз, э, ягъни Ефрат елгасы ашыр дигән сүз, э, монда сүз бара ди Ефрат елгасы кибәчәк ди. Һәм бүген ул тау бар. Әмма ләкин Ефрат елгасы ул бит инде ничә мең километр, 2000 ме, анда ничә мең километр бара ул. Аның кайда икәнен белеп булмый, шулай бит. Әмма ләкин аның суы китәчәк. Галимнәр әйтәләр инде, бәлки ди, бәлки аның ди, ние үзгәрәчәк ди. Бар бит инде менә теге исток, устье дип әйтәбез инде, аның теге ниләре, аңа бит инде берничә елга килә. Ягъни нәрсәләрдер үзгәрешләр булачак та, аның суы китәчәк. Һәм астан нәрсә чыгачак? Шушы алтын таулар чыгачак ди. Әмма ләкин төгәл аның кайда икәне Билгеле түгел. Билгеле булса, хәзер корыта башларлар инде. Әйе, әйе. Ә, Аллаһ аны инде хәерлерәк белә. Ләкин пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Әгәр дә сез шушы тауны ишетсәгез яки шул тау тирәсендә булсагыз, нәрсә диде? Тимәгез диде. Тимәгез диде. Чөнки бик күп кан коелачак диде. Бик күп кан коелачак. Ягъни уйлап карагыз, бер генә процент кеше барып җитәчәк шунда. 99 процент, ул бит, ярый, бер караганда, йөздән 99 дисең, ә 1000 кеше ябырылса шунда? Әйе, миллион кеше ябырылса, ул бит инде бик күп кешенең каны коелачак. Шуңа күрә пәйгамбәр нәрсә диде? Бармагыз, тимәгез аңа, диде. Ләкин бөтенесе беләчәк. Бөтенесе баручылар, шунда егылып үлеп калучылар бөтенесе беләчәк, барып җитмәячәкләрен. Алга таба. Җир үзенең Карынында яшереп яткан алтыннарны чыгарачак, тышка чыгарачак. Җир үзенең карынында яшереп яткан алтыннарны тышка чыгарачак. Ул бит инде менә әгәр дә кешелек дөньясы, кешелек дөньясы бу җирдә ничә мең ел яшәде дисәк, шулай бит? Анда бит инде Адәм, Адәмнән башлап бүгенге көнгә кадәр ничә мең пәйгамбәр килде, күпме, әйтик, цивилизацияләр булды. Әлбәттә, без ничә миллион дип әйтмибез, әйтмибез. Ә, ул җир үзе яшәгәндер, әмма ләкин кешелек ул кадәр яшәде дип без әйтә алмыйбыз. Шулай бит. Ә, дини, дини тарихка карасак. Ләкин ә, барыбер ничә мең ел эчендә күпме илләр, күпме дәүләтләр, күпме патшалар яшәде. Күпме давыллар булып, шәһәрләр, халыклар җир астында калды. Шулаймы? Ул бит инде үзгәрә бөтен нәрсә. Һәм әлбәттә, шушы ничә мең ел эчендә инде җир астында шактый байлык җыелды. Шактый байлык җыелды. Аны Аллаһ кына белә күпме. Һәм менә Аллаһның әмере булачак җиргә. Җир нишләячәк? Шушы үз эчендә җыеп яткан, уйлап карагыз, ничә мең еллар Шуларны чыгарачак тышка. Димәк, ниндидер давыл буламы, бәлки җир тетрәү булыр, бәлки тагын нәрсәдер булыр, бәлки каядыр океаннар китер, каядыр диңгезләр, ансын Аллаһ белә. Әмма ләкин, әл-мөһим, без белергә тиеш, чыгара. Әбу Хурайра радиаллаһу анху тапшыра, бу шулай ук имам Муслим җыентыгында килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән. Җир ди, үзенең эчендәге хәзинәләрен чыгарыр ди. Һәм җир өстеннән, ди, алтын һәм көмеш баганалар чыгып торыр, ди. Баганалар, колонналар, зур-зур баганалар чип-чиста алтыннан һәм көмештән шулай чыгып торачак. Ягъни, бөтен җирдә инде алтын, ни булачак, көмеш. Шул вакыт Кеше үтерүче шул вакыт кеше үтерүче, ягъни ул кайчандыр кемнедер үтергән булган, нәрсә алыр өчен? Алтын яки көмешне алыр өчен. Шул вакыт кеше үтерүче, мин шуның өчен үтердемме дип әйтер ди. Ягъни мин шушылар өчен кеше үтердемме дип әйтер ди. Кемнеңдер гомерен алдыммы дип әйтер ди. Туганлык җепләрен өзгән кеше, мин шуның өчен туганнарым белән дошманлаштыммы дип әйтер ди. Мин шуның өчен туганнарым белән дошманлаштыммы дип әйтер ди. Ә бур кеше, угры, бу урлаучымы? Шуның өчен кулымны кистеләрме дип әйтер ди. Шуның өчен кулымны кистердемме дип әйтер ди. Соңыннан ул кешеләр бу алтын һәм көмешләрне калдырып китәрләр, бер нәрсәдә дә тимәсләр. Берсенә дә тимәсләр. Ни, нигә тимиләр? Кирәге юк. Ул шулкадәр күп булачак. Хәтта әйтәләр, алтын һәм көмешнең бәясе туфрак бәясе булыр ди. Балчык кебек. Әнә балчыкны бит җыеп йөрми беркем дә. Ул кызык түгел беркемгә дә. Менә шуның кебек бөтен җирдә алтын, көмеш, әмма аның бер кыйммәте дә булмаячак. Һәм кайчандыр шул акча өчен, алтын өчен барып кемнедер үтергән бит инде ул. Ул әйтәчәк, нигә мин шу, шуның өчен, ягъни шушы арзан әйбер өчен кеше үтердеммени мин дип әйтәчәк. Ә кемдер туганнары белән әрләшкән, шулай бит инде? Туганлык җепләрен өзгән, ул әйтер ди, нигә шуның өчен мин туганнарымнан ваз кичтеммени дип әйтер ди, шушы алтын өчен, көмеш өчен. Ә кемдер әйбер урлап эләккән дә, аның кулын кискәннәр. Ул әйтер ди, мин кулсыз калдыммы шушының өчен дип ди. Һәм бер әйбергә дә тимәсләр ди. Ягъни аның Кирәге булмаячак. Аллаһ Тәгалә күрсәтәчәк, боларның бер бәясе дә юк дип. Әгәр инде алтын һәм көмешләрнең бәясе булмаса, ниндидер дәүләтләрнең төсле кәгазьләре, банкноталар, әлбәттә, аның кыйммәте булмаячак инде. Әгәр дә алтынныкы да юк икән инде. Һәм менә бу шулай ук Аллаһның бер могҗизасы булачак. Аллаһның могҗизасы булачак. Аллаһ Тәгаләнең әмере белән менә никадәр җирдә Алтын күп, никадәр көмеш күп һәм кешеләр шулкадәр алтын һәм көмеш күреп, аларның берсенең дә аңа кулы белән дә тиергә теләге булмаячак. Берсенең дә тиясе килмәячәк. Ягъни Аллаһ Тәгалә инде күрсәтәчәк, аларның һич кыйммәте юк икәнен. Аларның бернинди дә кыйммәте юк. Икәнен күрсәтәчәк. Алга таба. Э, монда тагын икене язсак була инде. Берсе э, җир өстендә Җах-Җах исемле Җитәкченең килүе. Җәх-җәх, пәйгамбәребезнең исемен әйткән Җәх-җәх дип. Ул инде э, шундый көчле, шундый бер каты, явыз җитәкче булачак. Аның исеме Җәх-җәх булачак. Җәх-җәх. Ул Кахтан, Кахтан нәселеннән булачак инде. Һәм Әбу Хурайра, Бухари, Муслим җыентыгында килә. Әбу Хурайра радиаллаһу анху тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, Кыямәт җитәр алдыннан дигән, Кахтан нәселеннән бер кеше килер ди. Ул халык белән Таяк тотып идара итер, ди. Таяк тотып идара итер, ди. Таяк тотып идара итер, ди. Һәм э, Сахих Муслимның җыентыгында килә шулай ук хәдис. Аның исеме Җах-Җах булыр, ди. Җах-Җах булыр, ди. Ну, монда инде таяк тотып идара итер дигән сүзне галимнәр әйтәләр. Монда сүз бара. Ул күрәсең көч белән буйсындырачак инде башкаларны. Димәк, аның көче булачак. Һәм ул чөнки кеше бит инде көч белән булмаса, таяк белән идарә итмәс иде, шулай бит, буйсындырмас иде. Шуңа күрә ул ди, шушы таяк тотып кешеләрне буйсындырыр ди. Һәм кешеләр ди, аның шул көче, куәте каршында аңа буйсынырлар ди. Ә менә бу җах-җах сүзе, җах-җаха, ул э, күп кычкыручы дигәнне аңлата инде. Күп кычкыручы, ягъни э, монда инде теге акырып, бакырып, теге таяк белән кешеләрне буйсындырачак. Ләкин хәдисләрдә әйтелмәгән. Ул яхшы эштә буйсындырачакмы, әллә начар эштәме? Ягъни, ие, ул каты булачак, әйе, ул таяк белән җах-җах, үзе кычкыручы дигән сүз, акырып-бакырып усаллык белән. Ләкин яхшыгамы бу, начаргамы, ансы әйтелмәгән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ансын әйтмәгән. Һәм соңгысы. Имам Мәһдинең килүе, ягъни Мәһди, Мәһдинең килүе. Монда инде бик күп хәдисләр бар, бик күп хәдисләр бар, аларның бөтенесен дә без үтмибез, ләкин берничәсенә тукталырбыз. Сахих хәдисләрдә, ягъни һичшиксез тикшерелгән һәм сахих дип билгеләнгән хәдисләрдә килә, кыямәт алдыннан Аллаһ Тәгалә җир өстенә гадел җитәкчене җибәрәчәк. Һәм бу җитәкче бөтен ислам өммәтен җитәклиячәк. Бөтен ислам өммәтен җитәклиячәк. Ул пәйгамбәребезнең нәселеннән булачак, Фатыймадан. Пәйгамбәребезнең нәселеннән, Фатыймадан, Фатыйманың нәселеннән булачак инде. Һәм аның үз исеме дә, атасының исеме дә пәйгамбәребезнеке белән бер булачак. Мөхәммәд ибн Габдулла була инде. Әй, аның исеме Мөхәммәд, атасы Габдулла булачак инде. Ул идара иткән чорда җир өстендә гаделлек урнашачак. Ә аңа кадәр җирдә бик күп золымлыклар булган, золымлыклар булачак инде. Ул килгәнчә. Ну, берничә хәдисне мин укып кына китәм тиз генә. Мәсәлән, Абдулла ибн Масгуд радияллаһу анһу тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйткән, бу дөнья бетмәс ди, хәтта бөтен гарәпләрне бөтен гарәпләр өстеннән идара итүче кеше килмичә ди. Һәм ул кеше ди, минем нәселемнән булыр ди, аның исеме минем исемем белән бер булыр ди. Ягъни аның исеме Мөхәммәд булачак ди. Бу Тирмизи, Абу Дауд риваятендә килә. Икенче бер хәдистә пәйгамбәребез әйткән, әгәр дә бу дөнья бу дөньяга яшәү, бу дөньяга бер генә көн калган булса ди, ягъни дөнья бер генә көн яшәсә дә ди, Аллаһы Тәгалә ди, бу көнне озынайтыр иде ди, җир өстенә минем нәселемнән бер кешене җибәрү өчен ди. Уйлап карагыз, хәтта бер генә көн калган булса да, Аллаһы Тәгалә шушы кешене җибәрер өчен бу көнне озынайтыр иде ди. Димәк, бу кешенең килүе нәрсә? Бик мөһим. Бу, бу кешенең килүе бик мөһим булачак. Һәм моның кешелек тарихында мөселман өммәтендә моның роле зур булачак бу кешенең. Чөнки бу зур җитәкче булачак. Аның исеме ди, минеке белән бер булыр ди. Ә атасының исеме минем әтиемнеке белән бер булыр ди. Мөхәммәд ибн Габдулла була инде. Әйе. Ул ди, Җир өсте кимсетүләр һәм золымлыклар белән тулганнан соң, җир өстен гаделлек белән тутырыр, ди. Димәк, бу бик гадел җитәкче булачак инде. Бу сахих хәдистә килә. Өченче хәдис Умму Сәләмә, пәйгамбәребезнең бер хатыны Умму Сәләмә тапшыра, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, Мәһди минем гаиләмнән, ди, һәм Фатыйманың нәселеннән булыр, ди. Минем гаиләмнән, Фатыйманың нәселеннән булыр, ди. Менә андый хәдис тә бар. Димәк, Фатыйманың нәселеннән килә инде, шулай бит? Чөнки пәйгамбәребезнең бит уллары булмады. Аллаһ Тәгалә аларны сабый чактан ук алды. Аның инде нәселе Фатыймадан килә, шулай бит инде? Әйе, һәм килә Фатыйманың улларыннан килә бит инде. Хәсән, Хәсән белән Хөсәеннән. Алар ничә балалар булды икән? Хәзер генә хәтерләмим. Ә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Мәһди минем нәселемнән ди. Аның маңгае киң булыр ди. Борыны бераз очлы булыр ди. Бераз очлы булыр ди. Ул җир өстен гаделлек белән тутырыр ди. Моңа кадәр ничек җир өсте гаделсезлек белән тулган булса, ди. Гаделлек белән тутырыр, ди. Җиде ел ул идара итер, ди. Менә монда җиде ел турында сүз бара. Ул җиде ел идара итер, ди. Менә монда инде тагын бер ни, мәгълүмат өстәлде, шулай бит? Менә имам Мәһди дип килә инде ул. Аны инде көтүчеләр күп. Аны инде шигалар да көтә, аны инде башкалар да көтә. Э, ләкин инде әһле сунна вәл җәмәгада, әлбәттә, без инде аның төгәл вакытын әйтә алмыйбыз, әмма ләкин аның килүе кем белән бергә туры киләчәк? Гайсә белән бергә киләчәк. Монда инде Дәҗҗал дигән әле тагын бер зат булачак. Шулай бит, димәк, монда сүз бара, менә Мәһди килсә, аннан нәрсәләр башлана? Зур галәмәтләр башланачак. Аннан соң Дәҗҗал китә, Дәҗҗалны килеп үтерә Гайсә, галәйһиссәлам, шулай бит инде. Ә зур галәмәтләр башланса, пәйгамбәребез әйткән, төймә өзелеп, чәчелеп китә бит. Э, менә шул э, төймәнең нәрсә була инде? Сәдәфләреме? Шулар тәгәрәп киткән кебек, бер сортлы икенчесе китәчәк ди. Шуңа күрә менә Мәһди килсә, димәк, галәмәтләр башланачак, зурлары. Шуңа күрә, иншалла, икенче дәрескә исән сау, исән имин булсак, зур галәмәтләр. Зур галәмәтләргә керәбез. Иншалла тырышырбыз, бераз кыскартыбрак барырга, ләкин инде берничә дәресне алырга мөмкин. Зур галәмәтләр, болар инде чыннан да зур галәмәтләр дип санала инде. Һәм алардан соң инде бетте. Аннан соң уже кыямәт җитәчәк. Без бит хәзер барабыз инде әкрен генә. Үлемне үттек, каберне үттек. Хәзер бит инде барабыз. Апрельгә. Бетмәсен. Кыямәт шул кадәр тиз җитәр ди. Базарда әйберсен сатырга җәйгән кеше сатырга өлгермәс ди. Әгәр дә ул алдан белгән булса, ул базарга чыкмаган булыр иде. Шулаймы? Әйберләрен җәймәгән булыр иде. Кыямәт шул кадәр тиз бетәр ди. Әзер ризыкны кулына алган кеше авызына кабырга өлгермәс ди. Шуңа күрә ул китсә китә ул. Әйе. Ярый. Хәзер дә үлем фәрештәсе килә икән, бер нәрсә дә эшли алмыйсың. Бакчаңа, бакчаңа да бара алмыйсың. Бакча да кирәкми анда. Кирәкми. Субханакаллахумма бихамдик, ашһаду ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу иләйк.